Минем хисләр гамегезгә сүзләр аша керә. Шигырь язам, сез дусларны яратканга күрә. Уфтанган юк, соңгы мизгел һәр кемгә дә килә. Җырлап яшим, бу дөньяны яратканга күрә. Ул шагыйрь, җитәкче, ир, әти. Аның кыйбласы һәр чак гаделлек, ихласлык, мәрхәмәтлелек булган. Сүзебез тормышны, җирне ярата белгән күренекле шагыйрь, Татарстанның ат казанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре Илдус Гыйләҗев хакында. Илдус Сабир улы Гыйләҗев 1946 елның 15 гыйнварында Татарстанның Азнакай районы Урсай авылында туа. 1961 елда Урсай 7 еллык, 1965 елда Чалпы 11 еллык мәктәбен тәмамлый. 1965-70 елларда Казан дәүләт университетының татар теле һәм әдәбияты бүлегендә укый. Аннан соң 2 ел взвод командиры һәм рота командирының сәяси эшләр буенча урынбасары сыйфатында хәрби хезмәттә була. 1972-74 елларда Азнакай районы Карамалы авылында партоешма һәм колхоз рәисе урынбасары булып эшләгәннән соң 2 ел КПССның Азнакай район комитетында парткабинет мөдире вазифаларын башкара. 22 ел буена Балташ, Чалпы, Чимадур, Туйке авылларында колхоз рәисе, совхоз директоры булып эшли. 1990-91 елларда КПССның Азнакай район комитетында секретарь, икенче секретарь вазифаларын башкара. 1990 елдан Татарстан язучылар берлеге әгъзасы. 2018 елның 18 мартында вафат була. Шал ыгымның җиде нуры күзләремдә, уңган күмәч кызыллыгы йөзләремдә, бөдрә чәч кештеки мин әниемнән, көймә ияк чабата каш әтиемнән, камыт аяк шәрә маңгай елларымнан, карашымдагы моңсулык булгарымнан. Кешене күлдерү авыр, елату җиңелдиләр. Шагыйрьнең күңелен эчкә ул елый. Илдус Гыйләҗев 2 яшьтән әнисез кала. Аның каберенә чәчәкләр куя алмаганга, яткан җире билгесез булганга күңеле белән елый ул. Әтисе Сабир сугыштан 2нче группа инвалид булып кайтса да, җитәкче урыннарда эшләгән, балаларына югары белем бирә алган кеше була. Ул кабаттан Мөшәрәфә исемле ханымга өйләнеп, балаларына, булачак шагыйрьгә ана назын тыеп үсәргә ярдәм итә. Малай чакта, җәйге көн буенча су куенып йөргән чакларда былтырганнар ашап ныгыдык без. Ык буенда, туган якларда, күз күрме җитмәс киңлекләргә, югарыдан карап ятканда, горурлану хисе тулды безгә. Чатыр тауда, туган якларда. Туып үскән җиргә тугрылыкны кирәк булса әгәр хакларга, гөлләр булып шытып чыгарбыз без. Азнакайда, туган якларда. Чалпыда 1962-65 елларда Илдус белән бергә укырга туры килде. Тәбәнәк буйлы, тыйнак кына егет. Шул вакытта ук шигырьләр яза, аларны Яшь Ленинче газетасыннан укыйдык. Стена гәҗитләре конкурсында безнең сыйныф 1нче урынны ала, чөнки мөхәрриребез Илдус иде дип искә ала аны классташы. Ә соңрак шигъри җанлы әдип татар теле һәм әдәбияты бүлегенә укырга барып керә. Мөдәррис Әгъләмов, Зөлфәт, Рафаэль Сибат, Асия Юнусова һәм башка танылган шәхесләр белән бер төркемдә укый ул. Биредә укып ул туган якларына белем генә түгел, ә чибәрләрдән чибәр, зын тылымлы зифа буйлы татар кызын тормыш иптәшендә алып кайта. Алар бергәләшеп Азнакай якларына хезмәт күрсәтеп яшиләр. Берсе җитәкче, ә Рәисә ханым рус теле һәм әдәбияты укытучысы. Аның пешергән ризыкларын, укыткан дәресләрен, чәчләренең тылымнарын әле бүген дә күпләр хәтерлиләр. Тормыш юлында Илдус Гыйләҗевнең таянычы, маягы булуын матур итеп искә алалар. Рәхәт миңа синең янда. Иңнәремә яткан нужам, шәлең сыман шуып төшә. Җиңеләйгән кебек булам. Онытыла дөнья гаме, чорна бала тик бер теләк. Өчеп китеп булса иде, иңебезне иңгә терәп. Минем әти Урсай авылы егете, әни инде Барда районы Үтәйбаш авылы кызы. Алар университетта укыган елларда танышканнар һәм инде 1970 елның 16 майында студентлар общежитиесында туй үткәргәннәр. Гаиләдә без
4 бала үстек, 3 кыз һәм малай. Гаиләдә безне матди милекне беренче урынга куймаска өйрәттеләр. Рухи байлык җыярга бөтен мөмкинлекләр тудырылган иде. Ураннар булгалы матларда, Сулышны куры үтәшә, Син җылы эзләгән чакларда, Кайгылардан килер кайчактан, Бирешмәң зарга шамала, Һәр көнең мәңгелек тыелсын, Яшәлгә көннәрне санала. Яратам дип сине туган җирем, җырлап кына йөрү аздыр ул. Яратасың икән, эшләп күрсәт, кагыл җиргә олы наз белән. Җиргә якын шагыйрь кешеләрне хезмәт белән тәрбияли. Ә инде хезмәт сөйшәннәрне шигырьләрендә олылый да белә. Илдус Сабитовда бик күпчеләргә була. Ул тарихи кеше. Ул бик таләпчән җитәкче иде. Ул бит әле җитәкче генә түгел. Ул төзүче дә, игенчелек белән бергә, ул һәр кайда эшләсә дә, ул төзү белән шөгыльләнде. Аның шул таләпчән, үзенең ниятләгән эшләрен азагына җиткерә белүе безнең өчен дә үрнәк булып торды. Ул шагыйрь гына түгел, ул җир шагыйре. Бу урында элек авыл иде. Хәзер дала, бушлык, ташландык. Таралышкан сарык көтүедәй аунап ята нигез ташлары. Көтүчегә охшаш ялгыз кайын, йокымсырап читтә оеган. Сыерчыклар җыры ишетелә, куенында калган оядан. Токталары күптән муртайса да, ышык булмаса да җилләрдә, елда кайтып бала чыгаралар. Кыш күңеле туган җирләрдә. Кемнәргәдер үрнәк түгел микән? Тугрылыгы очар кошларның. Алар җырлый, ә мин яман сулап, үксегәнен тыңлыйм ташларның. Язмыш Илдус Галәҗевкә сынау арты сынау биреп тора. Татар әдәбияты бүлеген тәмамлаган егет җигелеп җирдә хезмәт күрсәтә башлый. Партоешма секретаре, колхоз рәисе, совхоз директоры, парткабинет мөдире, райком секретаре, нефть предприятиесендә җитәкче, Татарстан Югары Советы депутаты. Һәммәсендә халык белән эш итәргә кирәк. Һәрбер кешенең хәленә керә белергә, һәрбер кешенең сүзенә колак салырга, һәр җирдә алтын урталыкны таба белергә кирәк. Күпме сабырлык, ихтыяр көче таләп итә торган зур хезмәт. Авылдашларының, азнакайлыларның ышанычын яулар аклар өчен бар гомерен багышлаган зур шәхес була Илдус Галәҗев. Колхоз председателе уңышлары өчен почет билгесе ордены, ВДНХның көмеш медале белән билгеләнә. Карабудай үстерү буенча СССР Министрлар Советы премиясе лауреаты исеменә лаек була. Яшьләрне авылда калдыру өчен беренчеләрдән булып зур адым ясаган кешеләрнең берсе дә әле ул. Борынгылар дөрес әйткән. Телен саткан илен сатар. Горурланып яшим җирдә. Анам татар, атам татар. Мондый хәлнең кемнәргәдер ышамавы бик тә мөмкин. Тик горурлар саклый ала. Туган җирен, рухи милкен. Кем сыңанда куштанланып үткәннәргә яла яга. Хурланмасаң, ихтиярың, табанын үп, кулын яла. Тик кагылма, бөхтә торсын. Халкым үткән юлларданы. Булганмаган, чиста әле. Дәвамымда татар каны. Әти бик авторитетка ия иде, чөнки ул җитәкче буларак инде аның безнеңдә булырга вакыты бик күп булмады. Йокыдан торасың, әти юк, наряд бирә,
Качагында мәктәпкә барган юлда нәрәттән кайтып килгән әтине күреп, "Исәмез Илдус Сабирович" дип үтеп китә идем шаяртып. Әти күп еллар колхоз рәисе булгач, менә шул модель дип әйтәм инде, гаиләдә шулай иде. Менә иртән эшкә киткәндә, "Так, Резидә, син теге берне эшлисең, Гөлнас, син моны эшлисең, Мияушә, син моны эшлисең, энемә тагын аерым бер эш бирер." Һәм инде кичтән эштән кайткач, теге отчет бирәсең инде. Гомумән эш сөеп, эш яратып үстек инде без. Аның шигырьләрен укып карагыз сез. Җирне бизәүче хезмәт кешесенең сулышын тоярсыз. Мөхәммәд Мәгдиев. Бу җанымны кая куйым? Йөрәк ярсып типкән чакта, кошлар булып очар идем. Каршыгалар торасакта. Бу җанымны кая куйым? Йөгеримме куян булып? Карурманны чыга алмам. Бүреләр җитәр куып. Бу җанымны кая куйым? Төшеп карыйм мәллә суга. Yüzüp bulmaz. Jim sağalap. Şurtanları tiren şuma. Bu canımны koya koyayım. Hava jitmey. Көңел китек. Кыялыга калырсаң шул. Тұрған жерің булса шитлек. Илдус Сабирович белән без һәр вакыт аралашып яшәдек. Төпле фикерләрен әкрен генә әйттереп, басынкы гына әйттереп, җиткерә торган иде. Шундый милләт пәрвәр җанлы, җир сөйгән шагыйрьләр миңа калса бик сирәктер. Ни өчен милләт пәрвәр дим? Аның һәр шигырендә татар милләте өчен янып йөрү, киләчәк өчен, телебез өчен борчылу күренеп тора. Һәм мин бүгенге көндә балаларга шул шигырьләр аша мәхәббәт тәрбияләргә тырышам туган телгә. Гомеремдә җитдем гыйлем, мөгаллимнәр бирде белем. Күңелемә якын итеп алган сабак туган телем. Бабаларым саклап килгән һәрбер аваз, ымлык, сүзне җөмләләргә оештырып, акыл таже мәгънә тезде. Башкалар һич үпкәләмәс. Телне алга куйган өчен, анам сөте белән сиңгән, шуңа тәмле, күркәм, өстен. Ул булганда адашмабыз. Юлым туры, нурлы көнем. Күз карасы кебек саклыйм анам телен, татар телен. Кем сайлаган әти-әниләрне? Татар булып җиргә килгәнбез. Шушы исем белән мәңгелеккә тарих битләренә кергәнбез. Дошман килгән чакта сугышканбыз. Җиңүләр булган җиңүләр. Нигә кирәк микән үткәннәргә үпкә саклап, сыктап йөрүләр? Яңа исем кушып милләтеңә, язмышыңнан качып буламы? Бу тамаска иде кеше башын, җитмәгәнме элек булганы? Шуны белик, ирек азатлыкны тора салып кына бирмиләр. Көрәшләрдә яулап алына ул, олы эшләр кирәк, бәйгеләр. Шикләр таккан алган исем диеп, хурлап булмый һич тә халыкны. Уйлап кара, кылган эшең белән ул исемгә үзең лаекмы? Шигырь язучы, колхоз рәисе, тыңгысыз иҗатчы, тел сакчысы һәм башка күп кенә исемнәргә иязат Илдус Гыйләҗев, Аяз Гыйләҗев, Мөхәммәд Мәгдиев, Гариф Ахунов, Фәрваз Миңнуллин, Зөлфәт һәм башка ылпатзатлар белән бер Казанда кайный. Эшеннән бушаган арада түгел, ә күңеленә шигырь ыялаганда, кырларда башаклар өлгергәндә, җиргә дым йөгергәндә, сызылып таң атканда, авылларда тормыш гөрләгәндә ул йөрәк түренә сүзләр сырлый. Ул сүзләр гади генә түгел, ә үз куллары белән хезмәт күргән авыл малаеның күңелендә туган шигырь юллары була. Алар тәсбихка тезелгән төймәләргә тиң еллар буена җыелып килә. Һәм 1962 елда китапларда дөнья күрә башлый.
1987 елда ул ныклап иҗатка кирип китә. Бүгенге көндә аның 12 китабы бар. Чираттагысы басмахана. Төнлә языштыра иде инде эштән соң. Аннан соң шушы Туйка авылында йорт салгач, менә бу бүлмәдә урнашты инде әти. Менә әле һаман да мин ул бүлмәгә тиергә куркам. Һаман да әти шушында сыман тоела. Бүлмәгә килеп керәсең, әти исе килә һаман да. Шушында утырыр иде. Шушы лампаларны кабызып. Илдус Гыйләҗев соңгы елларда Азнакай авылларының тарихын барлап яши. Ул дистәдән артык китап чыгаруда үзенең саллы өлешен кертә. Шулай ук Азнакай районының авылларына багышлап кызы Резидә белән бер цикл шигырьләр иҗат итәләр. Әти белән узыша-узыша 38 авылга җыр язылды. Минем әтинең сүзләренә язылган иң беренче җырым Азнакаем, Азнакай дип атала ди Илдус Гыйләҗевнең улы кызы Резидә. Ustalıkка тапшырабыз, кырларда имтиханны. Зур эшләргә кузгалганда сорыйбыз фатихаңны. Азнакаем, Азнакай, бәхетем төбәге син. Нечкә кылы җырларымның сандугач тирәге син. Какшамас үч тирәгем бар. Язмышым син ише. Туган илем, туган анам, Азнакай. Üçüncüsü, Aznakayım, Aznakay, kileşek kalasısın. Соңгы күнемә кадәр озата барасы син. Киләчәккә бәхет юрамыйлар, дип язган Илдус абый. Бик акыллы бер шагыйрь бар, Азнакайда яши. Азнакайдан, Азнакайга барсам, шушы абзыйның янына барып, қолын кысасым килә. Менә ул шагыйрь. Бәлки шушы кешенең урыны колхоз рәисе түгелдер. Бәлки икенче урында булырга тиеш кеше булгандыр. Күрәсең бит, язмыш аны шунда калдырган. Ләкин ул хөрмәтен югалтмаган. Чөнки аның кыйбаласы бар. Бу концертта аның бер җыры бар. Үткәннәргә бәхет юрамыйлар. Үткән, биткән инде, күрелгән. Киләчәкне яшим сагынып дигән. Сугылып йөргән елларымны искә алганым юк ялгышында. Ни булса да әле дисәм җитез рәхмәтле бел шуңа язмышка. Киләчәк сәләгә камсандыра, өметле үсә сарылып. Шуңа да мин һәр чак үткәннәрне şekli yaşayın sağlığı. Әти вафат булгач, мин аны чыннан да халык тарафыннан мәдәният, әдәбият әһелләре тарафыннан шын дәрәҗәдә хөрмәт ителүен, яратылуын тагын бер кат күрдем. Иң беренче чиратта үземнең дустым Урманай мәктәбе завучы, татар теле белгече Ихсанова Эльвира Таһир кызына мөрәҗәгать иттем. Бу китапта әлбәттә шагыйрь турында истәлекләр, хатирәләр, иҗади уйланулар тупланган. Истәлекләр шул кадәр самими, шул кадәр ишкерсез итеп бирелгән, бу кешегә шушы эше өчен генә дә һәйкәл куярлык. Һәм тагын шушы эшләрне барлаганнан соң Илдус абыйның эше белән сүзе, гамәле бер төсле икәнлегенә тагын бер тапкыр инанасың. Бу китапка без Резидә белән аның соңгы шигырьләрен дә керттек. Чөнки Илдус абыйбыз соңгы минутына хәтле кулыннан каләмен төшермәгән зат. Яшь буынга да кызыклы булсын. Мәктәп
мәктәптә очрашулар вакытында балалар бу китапны бик кызыксынып карыйлар, үзләренең фикерләрен әйтәләр. Илдус абыйның иҗатын пропагандалау өчен төрле форматтагы эшләр алып барабыз Резида белән. Аларның берсе Илдус абый Гыйләҗевнең укулары дип атала. Без монда конкурс игълан итәбез һәм балалар аның шигырьләрен яттан сөйлиләр. Конкурска әлбәттә нәтиҗәләр ясала, бүләкләр бирелә, дипломнар эшләнә. Без инде бу очракта балаларга гына түгел, китапханәчеләр, аның иҗатын яратучыларга да мөрәҗәгать иттек һәм алардан да бик күп кызыклы мәгълүматлар алдык. Юмарт кеше, кешеләргә күчтәнәч бирүдән үзенә ләззәт ала иде диләр аның хакта. Халкына дистәдән артык шигырь китаплары бүләк итеп калдырса, якташларының, дусларының, туганнарының Илдус агаларына дигән соңгы бүләкләре дә китап була. Җылы фикерләргә тулы хатирәләр китабы ул. Әлбәттә, китапханәчеләр биргә килүче укучылар өчен бу кыйммәтле һәм затлы ядкар. Илдус абыйларының елмаеп килеп керүләрен алар да хәтерли, сагына. Илдус абый безнең китапханәбездә еш кунак булды. Китапханәгә ул килеп керсә, ничектер кояш чыккан кебек яктырып китә иде. Үзенең шигырьләр китабын күтәреп, кызлар тыңлап карагыз әле. Менә минем яңа шигырьләрем сезгә ничегрәк тәэсир итер микән дип, менә шулай безнең белән уртаклаша торган иде ул. Илдус абый китеп баргач, безгә ничектер ятимләнеп калган сыман булды дөнья. Ул безнең өчен иҗатчылар өчен дә, китапханәчеләр өчен дә чын дәрәҗәсендә әткәбез кебек иде. Аның төпле киңәшләре безгә әле дә җитми. Үзенең тәмле күчтәнәчләре белән, үзенең баллары белән әле дә менә йөгереп килеп керер кебек. Илдус абый Гыйләҗев минем әтием белән Чалпы авылында бер сыйныфта укыйлар. Әтиемнең сөйләве буенча, ул тәнәфесләрдә чабып йөгереп йөрмәгән, ә ул кулына китап ала торган булган һәр вакыт. Шушы һәр вакыт китап җанлы булуы, китапка гашыйк булуы аны зур шигърияткә тәргәндер дә. Ә мин үзем шәхсән Илдус абый белән китапханәдә эшләгәндә таныштым. Җитәкче урыннарда эшләсә дә, улыны улы, кешене кеше итә белә торган, бала җанлыклы безнең өчен әтиебез булган улы шәхес булды. Һәрбер очрашуга аның куен кесәсендә үзенең менә кулдан язылган бер бите булыр. Ул дүрткә бөгәрләнгән булыр иде ул бит. Уларны һәр вакыт чыгарып ук менә һәр очрашуга укучылар белән очрашуларга йөридек бит инде мәктәпләргә, китапханәләрдә очрашулар буладыр. Һәр очрашуга аның үзенең бер шигыре булыр иде. Елап килдем, көлеп китеп барам, җир тормышы синең куеннан. Чарам юк бит, гомер аралыгы озынаймый, киртләп куелган. Җирсу хисле шагыйрь бар галәмне, бар милләтне хезмәткә тартты. Үз илеңә, үз җиреңә, үз телеңә хезмәткә чакырып яшәде ул. Кызларын, улын, оныкларын хезмәт аша тәрбияләде. Бары хезмәт иткәндә генә кеше матур була, бары туган җиреңне яратканга гына күңелең чиста була. Туган ягыңның киңлеген, бөеклеген аңлыйсың. Шигырь язасың. Әти белән әнине бик бәхетле кешеләр дип саныйм. Чөнки аларның тормыш юллары бик матур булды. Әти үзенең беренче оныгыны, минем кызның туен күреп кала алды, онычыкларын сөеп кала алды. Бик ярата иде оныкларны. Бер сүзе бар иде. Ял саен бит авылга кайта идек инде. Тәк авылга кайттыгыз, балалар минеке. Әти карамагына күчәләр балалар. Мен аңа бик рәхмәтле. Менә барыбызның да балалары эш белеп үсте, туры юлдан баралар, Аллага шөкер. Һәр мизгелен олы бәхет саныйм, җир өстендә узган елларымны. Оҗмах бакчасында йөргәндә дә туган якка карап елмаермын. Җирне көчләп яраттырып булмый. Анда туырга, анда эшләргә, анда яшәргә кирәк. Хезмәте белән Оҗмах бакчасы итеп калдырган Азнакай авыллары бүген дә Илдус Гыйләҗевнең елмаюын, үтемле сүзен, җанга якын шигырьләрен сагына. Китапларын укып, юаны чалып.